Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalimga. Men bugun sizlarga kartoshkani sousda tutib, qanaqa qilib duxovkada pishirganimni ko'rsatib ketaman. Buning uchun kerak bo'ladi 10 ta kartoshkani ana suvda tutib, go'zal yuvamiz, qobiqlarini olmaymiz, qobiqlari bilan birga pishiramiz. Bu ataladi Деревенская деп бу картошка. Шунака кылып соусларын ясап коямбыз фурунга. Мына унда картошкабызны алдык. Мына тазаламастан шунака кылып кисебиз. Анын янында 5 төрлү, 6 төрлү керек болады. Специялары пол пучок. Мында укроп алабыз и 30 грамм май. Барын соусларыбызны ясап, картошкабызны шу соусыбызда тутамыз. Мына хәзер мен укропны куйдым. Мына хәзер куямыз специялар. Мында кунжут, кара калампир, кызыл калампир, яними, туз, зира кирады. Хәзер мына майыбызны куйып, картошкабызны аралаштырып, мен белән üstün yapıp 1-2 saatge alıp koyabız. Tüp soğu sinsin üçün. Keyin ana proteinge yayıp duxovkada pişirabız. Mina men üstün kapatıp hazır patatesimni ili kartoshkamni alıp koydum. Kütüp durabız. Ana kütüp vaqıtı ötkenden keyin мына продвень бизга алып, хәзер мына шунака кылып, гүзәл чирайлы тизеп чыкканбыз. Печкабызны, безнең духовкабызны 170 градуска алабыз. Бик нык исе булмасын. Пишеп биткәндән генә алдыннан гына аз генә кызылны истәсәгез, күтәреп куешыгыз мөмкин. Безнең картошкабыз 30-35 минутта пешәде. Мин бик нык кызартмадым картошканы. Мин хәзер менә столымны сервировать итеп куйдым. Бу минем ужыным. Монда минем тавык, турек ак пловы бар, салатыбыз. Бары бик гүзәл, чырайлы күренә минем акшамды yemagim. Mana kartoshkada bek chiroyli chiqadi, tatida bek go'zal, quri bo'lmaydi. Men sizlarga barig'izga da tilayman. Yaqimli ishtaha, sog' salomat bo'lig'iz. Aytganimdagidek, men sizlarni kutaman o'zimning YouTube kanalimda Vkusnoye blyudo narodov bor. Anda menim like qo'ying i abona bo'ling.